Шуннан да соңгы елларда Сембернең танылган татарлары исемнәрен һәм алар белән бәйләнешле булган биналарны эзләп табу, аларга истәлек такталары кую буенча байтак кына эш башкарылды. Бүген шундый изге гамәлләрнең чираттагысы Димитрогород шәһәрендә яшәгән сугыш һәм хезмәт ветераны Газиз ага Мәүҗитов хөрмәтенә башкарыла. Аның янында һәр вакыт халык җыйлайды. Ул үзе генә булмайды. Халык белән сөйләшә, аны тыңлыйлар иде. Кызык идеялар чыгара иде. Халык аны бик ярата иде. Газиз ага 1965 елдан 80 еллар башына чаклы Ульян өлкәсенең иң зур районнарының берсе, КПССның Мәләкәс райкомының беренче секретаре булып эшли. Оннан киткәч тә тагын 18 ел биредә авыл хуҗалыгы техникумында директор булып хезмәт итә. Монда да техникумга яңа корпуслар, укыту тәҗрибә заллары салдыра. Әйтәләр бит, ул туганда эш өчен, үскәндә эш өчен, эшли дә эш өчен дип әйтеп. Кызганычка каршы архивларда һәм техникум музеенда да сугыш ветеранының язмалары сакланмаган. Бар тик 9 май бик җиңү көнендә булган очрашуда әйтелгән сүзләре генә калган. Мы победили врага. Победил наш многонациональный народ. 9 мая был и будет ежегодно отмечаться нашим народом. Из поколения в поколение будет переходить слава нашего Отечества. Газиз ага үзе төзеткән, аннары 18 ел директор булып эшләгән техникумның диварында истәлек тактасы ачканда чыгыш ясаучылар аның тырышлыгы, эшчәнлеге хакында гына түгел, кешелеклелеге, тирә-юньдәгеләргә ярдәмчеллеге хакында да ассызыклап сөйләделәр, истәлекләре белән уртаклаштылар. Андый кешеләр бик редкость. Безнең белән оялып тормыйды, үзебезнең телебез белән сөйләйде. Татарча, татар белән татарча, чуашны белән чуашчада исәнләшә иде, сөйләшә иде, матур гына, яхшы гына. Ну, кеше действительно тулган как руководитель, тулган с большой буквой. Төбәк Нигърәнүчләр советы рәисе Рифкат Абый Әхмәдулов белдергәнчә, киләсе елда тагын 3 данлыклы Сембер татарына истәлек такталары кую планлаштырылган. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.